Гөлнара, менә шәхси тормышыгызга кагылышлы сорауда биреп китәсем килә. Күпләр сезгә башка исем белән эндәшә икән. Гөлнара түгел, ә башка исем. Исемегезне үзгәрткәнсез икән. Үзгәрттем, исемемне үзгәрттем. Исемемне үзгәртү сәбәпләре тормышның, ничек дип әйтим инде, ничектер тормышның кыенлыклары мин менә шушы исемемә бәйләп анализлаштырдым инде. Анализ ясадым. Ул бит ул Гөлнара ямсыз исем түгел, мен тамашачыларны инде үпкәләтәсем килмәй. Гөлнара исемне кызлар бик күп бит инде алар. 75нче елны Гөлнара бик популяр булган Гөлнара исеме. Әйе, бер яктан ул гранат чәчәге, әмма икенче яктан ул нәрсә уты? Тәмук уты дигән, аңлата дигән версия бар. Ут чәчәге, ут чәчәген аңлата ул. Шуңа күрә, менә шушы мин бит игезәкләр йолдызлыгында туган кешеме? Димәктер, миндә 2 кеше яши. Менә шушы 2 кешенең теге менә бу ягын алган 2 кешенең берсе ут чәчәген алган. Димәк, шуңа күрә миндә. Әйе, шуңа күрә чынлап та менә начарлыкта эшләгән юк. Теге тырышып йөрим, тормыш итәмәйме, эшлисең, барыбер менә авырлык белән ниндидер кирәкмәгән ниләр килеп чыга, кыенлыклар. Шуна уйладым да инде, тукталмый әйтәм. Электе әйткәннәр бар инде ансы. Хәзрәтләр дә, кызым, исемеңне алыштырга кирәк сиңа дип. Менә шулай итеп мин әлбәттә Наима дигән исемне алыштырдым. Әмма ләкин минем туганнар инде, син безнең өчен Гөлнара диләр. Мине Наима дип исем теге әйткәннәре юк. Дусларым, артистларыбыз, менә күп кенә артистлар инде хәзер Наима дип дәшәләр. Теге кем әйтә инде, хәзрәт әйтә, бер генә, 2 генә якын кешең булса да исемең белән дәшәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә алдындагы булган исем белән дип. Шулай 2 исем белән тормыш үзгәрдеме? Мине дә шул кызыксындырадыр, менә исемне алыштыргач. Менә шунда иң кызыгы шул, беләсезме? Тормыш үзгәрде. Чынлап та үзгәрде. Тормыш үзгәрде. Башта мин исемемне алыштырдым, анан укына башладым. Менә бөтенесе бергә тулайым, менә чынлап та. Мин инде тамашачыларга да шуны әйтәсем ки, алар миңа язалар хатлар. Бик кыен хәлдәге кешеләр язаймы? Җан тынычлыгыбыз юк диләр. Мин аларга әйтәм инде, укыгыз. Укып кына үзебезне тынычландыра алабыз димен. Менә шул. Рәхмәт, Гөлнара дип әйтәргә, шүт кенә Наима дип. Артист буларак мин Гөлнара. Яра, ничек булса да син барыбер безнең дустыбыз булып каласың. Менә шундый шибәр, талантлы артистыбыз. Алга таба да шулай булсын. Уңышлар телибез. Рәхмәт ясын. Зур итеп рәхмәт. Шушлай итеп менә чакырганыгыз өчен, шушы мәгълүматны халыкка җиткергәнегез өчен ТНВ каналына һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Наима Тимирҗанова белән әңгәмәбез тәмам.